Татарстан Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин һәм күчмә утырышта катнашучылар Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алды. Советлар Союзы герое Галимҗан Камалиев һәйкәленә чәчәк салдылар. Фәрит Мөхәммәтшин 22 июньнең илебез тарихы өчен әһәмиятле дата булуын билгеләп үтте. Этот день нашей памяти и скорби по воинам, не вернувшимся с полей сражений, по миллионам мирных соотечественников, женщин, стариков, детей. Соңыннан яшьләрдә ватан пәрвәрлек хисен тәрбияләүгә багышланган күчмә утырышта Яңа Шигали авылындагы күп функциялы лицейга җыелдылар. Мәктәпләрдә бердәм дәүләт имтиханына әзерлек, тыгыз укыту системасы әйнде өйгә кайткач бик күп үй эшләре. Буш вакыт кала икән, шунда ук телефонга һәм интернетка ябышалар. Яшьләргә үзләренең кыйблаларын табу өчен дөрес тәрбия бирергә вакыт каламы? Депутатлар нәкъ менә бүген тарих яктан әһәмиятле көндә шушы мәсьәләгә алынды. 2014 елдан бирле Татарстанда патриотик тәрбия программасы гамәлдә. Для осуществления практической деятельности центров. Аның нигезендә форпост җиңү дип аталучы хәрби спорт ярышлары уза. Ватанпәрвәрлек лагерьлары бар. Киләчәктә тагын да зуррак эшләр башкару өчен безнең тәрбия буенча яңа программабыз бар. Аны тормышка ашыру өчен финанслау мәсьәләсен карауны сорыйм. Фәрит Мөхәммәтшин бу эшне башкарырга шандырды. Нинди кыенлыклар бар, шуларны җиткерегез. Хәл итү юлларын карыйк ди ул киңәшмәдәгеләргә. Белем бирү программалары елдан-ел камилләшә бара дип сөйләшәбез. Аларда ул эчтәлек арта барамы безнең? Чираттагы сорау мәгариф һәм фән министры урынбасарына Марат Әхмәтов мәктәпләрдә тәрбия эшләре ничек башкарыла дип кызыксына. Во всех уроках у нас обязательно есть компонент воспитания. Ул гел булган бүген генә түгел, бүген генә көндәге эш түгел. Но тем не менее мы сегодня понимаем, что мы немножко упустили в свое время и ударились в подготовку качественного, хорошего образования, в подготовку к тому же ЕГЭ. Күчмә утырышта әйтүләренчә, ватан пәрвәрлекне мәктәпләрдә тәрбияләү генә аз. Фәрит Мөхәммәтшин әйтүенчә, моңа гаиләдә нигез салырга кирәк. Тәрбияне арттырырга гаиләдә. Беренчедән, менә тәрбия гаиләдә бирелә, ата-анадан. Ничек үзеңне тотасың, ничек үзеңне күрсәтәсең балаларыңа, алар беренче синнән үрнәк алып, тәрбияне алып яшиләр. Тәрбия бирә торган тагын бер мөһим урын яшүсмерләр клублары. Андагы эшне күрү өчен депутатлар Казанның Лимонад клубына килде. Ул 2016 елда ачылган. Монда һөнәрчелек, музыка, театр, нәфис спорт түгәрәкләре эшләп килә. Бер үк вакытта 150 бала шөгыльләнә ала. Казанда шундый 66 клуб бар, анда 18 мең яшүсмер йөри. Россиядә күп милләтле халык һәм әгәр без тарихны белмәсәк, кем икәнен без белмәсәк, онытсак, ул уже патриотизм булмый. Бүгенге чыгышларга нигезләнеп, депутатлар яшьләрне тәрбияләүгә кагылышлы һәр сорауны җентекләп өйрәнергә һәм тәкъдимнәр кертергә тиеш. Фәрит Мөхәммәтшин шундый бурыч куйды. Моннан тыш ел ахырына кадәр Татарстан Дәүләт Советына патриотик тәрбия турында закон проектын кертергә җыеналар. Әлегә ул әзерләнеп килә. Питрәч районыннан Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.